Ковид пандемиясы шартларында Татарстан мәктәпләрендә уку елы ничек дәвам итә? Бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек ничек бара? Балаларны тукландыру мәсьәләсендә нинди проблемалар бар? Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасы шушы һәм мәгариф шелтәрендәге башка четерекле мәсьәләләргә багышланды. Тапшыру кунагы Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга да җавап бирде. Без дә Илсур Гәрәй улына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Гәрәевич. Республика мәгариф учреждениеләрендә укулар ничек дәвам итә? Хәерле иртә, әйсәмесез. Безнең республикабызда пандемия булуга карамастан Роспотребнадзор таләпләре буенча эш алып барыла. Мәктәпләребездә белгәнегезчә укыту тәрбия процессы оештырылган. Без бер генә көнгә дә дистанцион формага күчмәдек. Менә 19 марттан 1-2 айга күчеп алган идек. Яңа уку елында без менә шушы мәктәпләрдә укытуны дәвам итәбез. Белгәнегезчә, мәктәп гомумән мәгариф системасында балаларны иртәнге сәгатьтә фильтрлар аша үткәрү каралган. Фильтрлар аша безнең барлыгы менә уку елы башыннан 12 меңнән артык бала үтмәде. Үтте дә һәм алар кире кайтарылды. Менә бүген көндә безнең 20 бала, 22 бала булырга мөмкин температура белән яисә яңадан башка шундый грипп формасында киләләр дә без алар мәктәпкә кертмибез. Укытуның заманча технологияләренә нинди игътибар бирелә? Яңа технологиялар алар һәр вакытта кирип торалар. Без аларны кулланып торабыз. Укытучылар үзләренең укыту процессларында төрле платформаларны кулланалар. Бу бер дәрестә бер платформаларга мөмкин, икенче дәрестә икенче платформаны алырга мөмкин. Иң мөһиме, без процесс укыту тәрбия эшендә процесс кирәк ул, әлбәттә технологиялар. Иң мөһиме нәтиҗә. Нәтиҗә бирү өчен укытучы иҗади якын килеп, үзенең мөмкинлекләреннән файдаланып, яңа технологиялар кулланып, монда дәреслек тә керә, монда яңадан безнең җиһазлар да керә, безнең республика олимпиада үзәге эшләп килә. Беренчедән һәм менә шушы милли мәгариф милли проектлар кысаларында без 1 сентябрьдән яңадан Сириус моделе буенча балалар белән эшләү өчен шартлар тудыруны яхшырттык һәм безнең эш юнәлештә яңадан яңа лабораториялар ачылды. Бу безнең фән юнәлешендә, аннан соң культура, мәдәният юнәлешендә һәм спорт юнәлешендә. Без Россия да 3нче урында торабыз балаларның саны буенча, аларның катнашуы, җиңүе буенча. Әлбәттә, бу безнең укытучыларыбызның бик зур хезмәте. Алар әгәр дә шушы балаларны ачыклау, аларга ярдәм итү, аларның мөмкинлекләрен файдалану өстендә эзлекле рәвештә эш алып бармасалар, нәтиҗәләребез булай булмас иде. Без алга таба да бу юнәлештә эшне шушы формада алып барабыз дип өметләнәбез. Күп телле мәктәпләрнең киләчәген ничек күрәсез? Аңлыйсызмы, менә бу адымнар проекты, ул безнең бик кызыклы һәм бик вакытлыча килеп чыккан проект. Безнең Казанда адымнар проекты буенча зур мәктәп ачылды, Алабугада ачылды. Менә бүген көндә шушы проект буенча безнең Чаллыда мәктәп төзелә. Мондагы шартлар һәм мондагы бу мәктәпләрнең кадрлар белән тәэмин ителүе, аларның аннан соң әйтергә кирәк, гаилә белән эшләүләре, башка күп телләрдә белем бирүгә юнәлдергән чаралар барысы да бу полилингваль мәктәпләрдәге белем сыйфатына, тәрбиягә юнәлдерелгән. Аларның киләчәге зур. Без бу юнәлештә эш алып барабыз. Ни өчен мен ассызыклап әйтәм? Чөнки бу бит кадрлар белән бәйләнгән. Кадрлар хәзерләү, дәресләр белән тәэмин итү, аларны шушы телләргә тәрҗемә итү, аннан соң әти-әниләр белән эшләү. Булар барысы да комплекслы алып барырга тиеш. Хәзер совет чоры белән чагыштырганда укытучының абруе төште. Бу нидән икән? Укытучының абруен күтәрү юнәлешендә әгәр дә җәмгыять үзе эшләмәсә, менә шушы җәмгыятьтә без барыбыз да укытучының әһәмиятен, аның бөеклеген, аның кирәклеген, аның бүгенге көндә чын
шәхес икәнлеген ачып салу, аны аңлату өстендә шалып бармасак, әлбәттә үзгәрешләр булмаячак. Моның өчен беренчедән һәрбер әти-әни укытучыны яратырга тиеш, аңа ышанырга тиеш. Әлбәттә укытучы үз тарафыннан да әти-әнине ышандырырлык итеп гамәлләр кылырга тиеш. Монда бер-беребезне тулыландыру, бер-беребезне яклау, саклау һәм әлбәттә төп юнәлеш, төп эшебез бала тәрбияләү. Бала тәрбияләү өчен укытучы да эшләргә тиеш, әти-әни дә эшләргә тиеш. Мин уйлыйм, хәзерге вакытта менә бу иң төп мәсьәләләрнең берсе. Илсур Гәрәевич, укучыларны тукландыруда ата-аналар контроле кертелде. Нәтиҗәсе бармы? Мәктәп ашханәләре, аш-су осталарының хезмәт хакын арттыру турында да сүзләр йөри. Республикабыз беренчедән булып безнең шушы пилот формасында кирип китте. 1 сентябрьдән безнең балалар башлангыч сыйныфлар 1-дән 4-кә хәлле 209 меңнән артык бала бушка туклана. 50 сум 41 тиенгә ул менә 1 январьдан артты бәясе. Әйткәнебезчә, моның белән бик күп кеше шөгыльләнә. Бу бик зур, бик катлаулы хезмәт, бик авыр хезмәт. Балаларның сәламәтлеге өчен, аларның тукландыру өчен, аларның киләчәге нык булсын өчен тырышылган гамәлләр булар, куелган гамәлләр. Инде гомумән алганда республикабызда яңа программалар чыгып тора. Менә миллиардтан артык сум акча биреләчәк менә шушы ашханәләрне ремонтлау өчен һәм алардагы җиһазларны яхшырту өчен. Булар барысы да безнең республикабыз президент тарафыннан кылган гамәлләр. Менә бу ашханә хезмәткәрләренең, поварларның, пешекчеләрнең хезмәт хакын арттыру буенча хәзерге вакытта без бу мәсьәләләрне күтәрәбез. Моның буенча безнең дәүләт советы утырышы да булды. Аларда моның белән кызыксыналар. Бу бер генә көн эчендә хәл ителә торган мәсьәләләр түгел. Аның бюджеты бар, аның мөмкинлекләре бар. Мәктәпләргә ир-ат укытучыларны җәлеп итүдә эшләр ничек тора? Хатын-кызларның күп булуы ул зыянга түгел, ул файдага гына дип әйтәсем килә. Чөнки хатын-кызның характеры һәм аның шанычлыгы, аның сәләте, аның сизгерлеге һәм әлбәт сабырлыгы ул баланы тәрбияләргә бик зур ярдәм итә. Шуңа күрә әйтәсем килә, аны механик рәвештә генә үзгәртеп булмый. Әгәр дә хезмәт хакы безнең начар түгел, шартлар тудырыла, технологиялар бар, мәктәпләр салына, егетләргә юл ачык, рәхим итеп егетләр килсеннәр, эшләсеннәр. Әңгәмә өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин иде.